Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklərdə yaşavşı xalqımız tırmışında həm gün kuruşunda bulğan qay bir yangalıqlar həm vaqiğalar bilən bu atna davamında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırmın. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız. Bugünkü çıkarılışta. Kistimdə İbrahim Valiyullah olun hamanda unutmuyorlar. Aş, yalanğaş bulsalarda soğuş yıllarında gıylimge ımtılaş bulğan. Buna bu İbrahim abinin ayıtqısı qoyup qalan ayıtqısı deyip aytalaydı. Россия İslam İnstitutunda İslam məğarifine bağışlanan konferensiya. Bugünkü gündə Rusiyada imamlarga, yuqarı bilimli imamlarga ihtiyaç bek zor. Lugansk'da yaşavışı milletteşlerimiz. Rəhmət olsun bütün dostlarga, kardeşlerge. Kaygırmağız dostkaylarım var da yaxşı olur Allah tilese. Şu astanda Şığırdan Mыңнары konkursu. Өзімізден бек көп номерлар алып келдік. Жыр номинациясында, нәфис сөз номинациясында. Türlü tübeklerde yaşavışı halkımız tırmışında gün sayın yangalıklar hem vakigalar bulup tıra. Әлгі vakigalarının mümkün kaderini sizge jetkirүү maksatından tapşırığımızda Tatar dünyası yangalıkları. Bu yangalıklar birgine Tatarını da bir taraf kaldırmastır mıgayın. Зәңгәр күк зәңгәр мо. Татар халкы зур югалту кечирди. 14 май көнне татар халкының танылган улы РСФСРның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясы лауреаты Ринат Ибрахимов вафат булды. Аңа 74 яшь иде. Без бүген елыйбыз. Шундый кешебез китте. Без яшьтән белгәндек, аны белән бергә эшләдек. Ленин комсомолда лауреат булган иде. Бик без аны яраттык. Ринаттан соң китә целая эпоха. Йырда да, дөньяда да безнең Ринат, йокла, biz senin turunda hatırlıyoruz. Bilesizmi, менә шулай халыкны яратучы кешеләр кеткәндә, мин үземне яраткан кешене югалткан кебек булам. Чөнки халык бит ул без, Ринат Исламович, ул бик дөрес яшәргә тырыша торган, бик иманлы кеше иде. Бик улы җанлы, җылы күңелле кеше. Әйе, ул китте, но Ринат Исламович жырлары калды безнең белән. Аның турында якты истәлек калачак. Аның балалары исә һәм Ринат Исламович яшәр, безнең күңелдә дә яшәр иншалла. Hak yolda, hidayet yolunda, iman yolunda, millet yolunda, vatan yolunda bulgan şahıs ol Allah'ın rahmetinde de inşallah bulacak. Biz ona her vakit izgi duada. Ринат Ибрахимов һәр вакыт үзенең халкына, мәдәниятенә, сәнгатенә тугры калды. Ул татар җырларын башкарып, моңнарыбызны башка милләтләргә дә танытты. Үзенең гаиләсендә дә милли гореф-гадәтләребезне саклап, балалары күңеленә сеңдерергә тырышты. Яраткан җырчыбыз безнең күңелләребездә мәңге сакланыр. Артистны Мәскәү өлкәсенең Матичи шәһәрендәге Волков зиратында мөселманнар өчен билгеләнгән урынга җирләделәр. Bütün Dünya Tatar Kongresi 2022 елның 19-21 май көннәрендә Казан шәһәрендә Милли тормыш һәм дин 12-нче Бөтен Россия Татар дин әһелләре форумын үткәрә. Быелгы форум Идел буе Булгарында ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу датасы кысаларында оештырыла. 12-нче форумга Россиянең 72 төбәгеннән, шул исәптән Татарстан Республикасыннан барлыгы 1100 дин әһеле һәм кунаклар чакырыла. 25 май көнне Төмән өлкәсе иҗтимагый палатасы мәйданында өлкә мөселманнарының диния нәзарәте съезды була. Анда мөселман дини оешмалары һәм Төмән өлкәсе мөселманнары диния нәзарәте составына керә торган төркем делегатлары катнаша. Съездда оешманың рәисен сайлау, уставка үзгәрешләр һәм өстәмәләр кертү, якындагы елларга башка эшчәнлек мәсьәләләрен карау планлаштырылган. Төмән өлкәсе Тубыл шәһәрендә 5-7 август көннәрендә Искер җыены 13-нче халыкара фестивале кысаларында Искернең тарихи язмышы дип исемләнгән 14-нче Бөтен Россия фәнни-гамәли конференция узачак. Җир шары буйлап яшәүче татарларның яңалыклары, зур чаралары, башлангычлары хакында сез безгә дә җиткереп тора аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Күктә ни булмас дисең, очсыз-кырыйсыз күк бит ул дип язган бийек Тукайыбыз. Удмуртияның Болезина районы Кистем авылы укытучысы Ибрахим Валиулла улы Әхмәров та күкне күзәтергә яратучы һәвәскәр астроном була. 1939 елда ул күк йөзендә билгеле булмаган комета күреп ала һәм шул турыда Пулково обсерваториясына хәбәр сала. Комета хәзер Юрлов Әхмәров Хасил исемен йөртә.
Кистемдә Ибрахим Валиулла улын һаманда онытмыйлар. Күптән түгел аның туына 110 ел тулуыны билгеләп үттеләр. 9-10 яшьлек Ибрахим имам кушуы буенча еш кына манарадан азан әйтә торган була. Авылдашларына намаз вакытын җиткергән чакта малай кызыксынып күк йөзендә күзәтергә өлгерә. Коръән сүрәләренең берсендә дә көн белән төн, кояш һәм ай планеталарның хәрәкәте турында язылган бит. 1912 елда туган Ибрахим Совет мәктәбендә укый. Дини белем алырга имамга да йөри. Кистемдә Әхмәр нәселе элек-электән белемгә тартылуы белән аерылып торган. Булачак хәвәскәр астрономның әтисе Валиулла бөтен авылны электрлаштыру турында хыяллана. Улы Ибрахим 4 класс белән мөгаллимлек итә башлый. Соңрак педагогия техникумын институт тәмамлый. Яш мөгаллим буларак кайткачтын авылда авыл халкын башта латин хәрефләрендә язарга өйрәтә, аннары урыс хәрефләре күчкәч кириллица хәрефләрендә язарга өйрәтә. Һәм авыл клубында, иске агач клубта атнасына бер тапкыр халыкны җыеп, фән буенча лекциялар укый торган була. Ибрахим Әхмәрев 1937 елдан Кистем мәктәбендә укыта башлый. Йолдызлы күк йөзе аны малай чагындагыча һаман үзенә тарта. Һәм ул анда үз йолдызын таба. Дөресрәге койрыклы йолдыз, комета күреп ала. 1939 елның апрель төнендә 27 яшьлек егет җәяүләп Болезино бистәсенә йөгерә. Ленинградка Пулково обсерваториясенә комета күрүе хакында телеграмма юллый. Шул ук төндә комета ачуы турында Семен Юрлов, Норвегия астрономы Олаф Хассель дә хәбәр итәләр. Алар приборларга таянса, Әхмәрев койрыклы йолдыз координатларын бармаклары ярдәмендә билгели. Кометага халыкара Юрлов Әхмәрев Хассель исеме бирелә. Сугыш елларында Ибрахим Әхмәрев Кистем мәктәбен җитәкли. Соңрак армиягә алына. 1946 елда Кабат туган авылына кайта. Һәм 1972 елга кадәр укыта. Ширик гасыр астрономия түгәрәк алып бара. Укучылары Ибрахим абыйлары белән төнге күк йөзен күзәтәләр, йолдызларны өйрәнәләр. Чәчләренә күптән шал төшкән укучыларының хәтерендә ул чаклар кичәгедәй ачык саклана. Улайтты, точно білмей қашан деп сақламақ ұшты. Біз сақладық. Менің күзі ақшы олай кемек бірдім аны. Сразу егірдім Ибрахим абыйға, арқамнан яратты емін ағайымны. Кистемдә Ибрахим Әхмәровны танылган астрономнан бигрәк мөгаллим буларак зурлыйлар. Быел тууына 110 еллыгын билгеләп үттеләр. Балаларны ярата, урамнан узышлый да туктап сөйләшә. Кечкенәләрне кочаклап ала торган иде дип искә алалар. Гаҗәеп зыялы, укымышлы, үз эшенә ихластан бирелгән шәхес булуы турында әйтәләр. Гел при галстуке еді. Андай арушисты киініп ирүші еді. И андай вежливый укытучы еді безнең. Безгә ат и до барда аңлата иде ул. Кистем халкы мәчетен, азанлы манарасын саклап кала алган кебек, Ибрахим Әхмәрев тә ата-баба диненә тугры кала. Партия сафларына керүдән баш тарта. Үз чорының кайбер шәхесләре кебек, исламны ул искелек калдыгы дип инкар итмәй. Киресенчә, авылдашларына галәмне, дөньяны Коръәнгә таянып аңлата. Гап-гади авыл мөгаллиме авыр, аш ялангач елларда да укучыларында фәнгә мәхәббәт уята белә. Удмуртиянең атказанган укытучысы исеменә лаек була. Сугыш вакытында мәктәп тәмамлаган укучылар күпчелеге Казанга, Мәскәүгә, Санкт-Петербургка китеп, югары белем алып, соңыннан фәннәр кандидатлары, докторлар булып, профессорлар дәрәҗәсенә хәтле ирешәләр. Иң кимендә бер унлап бу инде фән эшлеклеләр бар. Иң кимендә дип әйтәбез, чөнки кайберләрен барлап та бетермәдек, ул елдан ел ачыкланып килә теге, чөнки алар күбесе читкә киткән кешеләр бит инде. Һәм алар бөтенесе дә шул Ибрахим абыйның биргән гыйлемнәренә таянып шундый югары дәрәҗәгә ирешәләр. Белем бирү белән бер рәттән әхлакый тәрбиягә дә игътибары зур була. Тантаналы өлештән соң Ибрахим Әхмәровка багышлап дуга кылдылар. Рухы шат калсын. Кистем урамында укучылары белән утырткан каеннар һаман да шаулый. Аның кебек кызыксынып күккә багучылар да бардыр. Кайдадыр галәм киңлекләрендә Ибрахим Әхмәров ачкан комета хәрәкәттә. Авыл тарихы битләрендә шәхесе дә үзе ачкан кометадай якты. Удмуртиядән Назир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. 21 май көнне Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүенең 1100 еллыгын билгеләп үтәчәкбез. Бу хакта Россия Ислам институтында үткән мәгълүмат конференциясендә тәфсилләп сөйләделәр.
Россияда ислам мәгарифенең үсешенә багышланган чарада татар дин әһелләре турында яңа китап чыгу хакында да игълан иттеләр. Тулырак киләсе видео язмада. Инде бүген Россиядә чыкмыйча, Россия дини уку йортларында дини білім алырға мөмкин. Безнең мәдрәсәләребез эшләп килә. Татарстанда мәсәлән 8 мәдрәсә, 3 югары уку йорты бар. Россияда бүген 80 уку йорты бар, шуларның 15 университет. Шуңа күрә дә бүгенге көндә Россияда мәгариф системасы формалашты дип әйтә алабыз. Татарстандагы менә мәгариф системасына килгәндә, безнең инде Россия төбәкләре белән чагыштырганда, мөгаен сан ягыннан да, сифат ягыннан да инде безнең мәгариф системасы шактый алга киткән, үскән дип әйтә алабыз. Шушы мәгариф системасының бер үрнәге булып Россия Ислам институты тора. Ул ислам дине белемен бирү буенча алдынгы вуз. Татар телле имамнарга ихтияж зур. Һәм шуңа күрә дә инде безнең уку йортларында, мәдрәсәдә, уку йортында яхшы укыган шәкертләргә эш табу бүген зур проблема түгел. Хәтта авылда гына түгел, зур шәһәрләрдә дә Россияның аларны көтеп торалар дип әйтер идем мин. Татар халкының дини мәгариф системасы Төркия, Урта Азия халыклары өчен дә үрнәк булып тора. Бүгенге көндә Россия ислам динен бирүче югары уку йортларындагы чит илдән килгән студентларның артуы да шуңа дәлил. Хәтта Төркиядән килгән дин әһелләренең татарның дини гыйлем бирү системаларын үзләренә өлге итеп алып киткән очраклары да сер түгел. Айрыша Муса Бегиев һәм Шихабетдин Мәрҗани кызыктыра аларны. Шуңа да андый белемле укытучылар турында мәгълүмат җыеп, аларны бер китап итеп бастырып чыгару да кирәк. Россия Ислам институты бу юнәлештә дә эшчәнлек алып бара. Алга таба татар дини фикер антологиясында чыгару белән янып йөри. Татар халкы бай халык, бездә тирән дини фикер бик көчле булган, галимнәребез күп әсәрләр язганнар. Һәм шул антология кысаларында бүгенге көндә басылганнардан инде Отземяни мирасына багышланган, Курсави мирасына багышланган, Азия Камали, Шихабетдин Мәрҗани мирасына багышланган китаплар басылды инде, әмма дә ләкин мирасыбызның күп кенә өлеше әле өйрәнелмәгән, шуның өчен киләсе томнарда буларның мирасын өйрәнү ниятебез бар, шуның өчен әлеге серия дәвам ителәчәк. Бу хакта һәм Россиядәге ислам дине тарихы буенча китап әзерләү турында да сүз алып бардылар конференцияда. Ислам динен укыту юнәлешендә белем бирүче уку йортлары өчен әсбаплар да тәкъдим ителде. Шулай ук яңа уку елына кабул итү комиссиясе башлану хакында да искәртеп үттеләр. Шуңа күрә Россиядә ислам диненең үсүенә шик тумый. Зөһрә Фатихова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Луганскида яшәүче милләттәшләребез. Яхшы торабыз, кайгырмагыз. Рәхмәт ясын бөтен дусларга, кардәшләргә. Кайгырмагыз, дускайларым бар да яхшы булыр алда теләсә. Чуашстанда шыгырдан моңнары конкурсы. Үзебездән бик күп номерлар алып килдек. Җыр номинациясендә, нәфис сүз номинациясендә. Менә шушы фестиваль конкурсына оештыручыларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, татарлар редакциясе Луганский халык республикасында булып, милләттәшләребез белән очрашып кайту хакында сез инде хәбәрдар. Бүген без аның дәвамын тәкъдим итәрбез. Анда яшәүче татарларның язмышы өчен битараф булмаганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Редакциягә тапшыруыбызда узган видеоязмалардан соң күп хәбәрләр килә. Аларга җавап итеп, Луганский халык республикасыннан алып кайткан әңгәмәләр булыр. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Луганск, Алчевск, Стаханов, Кировский кебек шәһәрләрдә безнең милләттәшләребез күпләп гомер итә. Билгеле инде алар хезмәт артыннан кайчандыр шахталарда, шулай ук заводларда эшләргә дип килгәннәр һәм әлбәттә төпләнеп калганнар. Бүген ничек яшисең милләттәшләребез? Ничек яшисез монда татарлар? Очрашабыз инде, менә шул бәйрәмнәрдә очрашабыз, мәчеттә очрашабыз. Урамда очраштык, тоже туганнар шикелле булабыз инде. Хәзер бик алай йөр булмый инде, бик шикелле. Тынычлык кирәк. Самое главное тынычлык. Эшләдем 71 года, эшләдем заводда. Медкомбинат. 65 лет киттем на пенсию. На паровозе помощник эшләдем, машинистом на тепловозе, стрелочником. Ну, тормышымны бирдем заводга, барча. Балларыгыз? 2 малый.
Ким алай? Шамиль Рустам. Алар койда? Шамиль бездә эшли заводда, а Рустам Украинада программист. Ну, шулай чыкты, что калды Украинада. Ну, татар казналды крымскими. Келеде мусульман кишиналары. А Шамиль әлдә еще не определился. Нинди теләкләр теләр идегез бөтен дөнья татарларына? Яхшылык, Аллах сары бесен барчаларга, чтоб исполнялись желания, чтоб все булса яхшы татарлар. Без булдыра алганча менә шулай милләттәшләребез белән аралашып хәлләрен сорадык һәм аларны сезгә җиткерәбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Яхшы торабыз, кайгырмагыз. Бөтенесе безне кайгырып диаклат кылалар. Шул Сависән касын инде Гөлфия ниганда тора икән, ни кайтмый икән ди. Шулай рәхмәт ясым бөтен дусларга, кардәшләргә. Кайгырмагыз, дускайларым бар да яхшы булыр алда теләсә. Иң зур теләгем тизрәк дөньяга тынычлык булсын иде. Балаларым Сависән касыннар иде. Минем балаларым бик күп балалар бар да, әниләре янына кайтып, семьялары янына кайтса иде. Аннан соң минем хәзер балаларым Украина ягында. Алар бригада китеп калмадылар. Мин алдап торалар, бар да яхшы бар. Әни тагын алдап тора алмыйбыз. Башка шәһәргә киттеләр алар. 14-нче елда моннан киттеләр. Без тизрәк узаттык, шундый хәлләр иде. Шуңа күрә балаларым улякта булганга күрә Украинада анда бит әле бетмәгән бит әле. Нинди башка теләгем булырга мөмкин? Бер нинди дә башка теләгем юк. Тизрәк тынычлык булсын иде. Аннан соң бер-беребезне күрә алмау дигән әйберләр тизрәк бетсен иде. Время покажет диләр бит, все расставит на свои места. Илаһием, күңелләренә, башларыбызның күңелләренә аң биреп, зиһен биреп, ничек тә булса әзрәк үлемнәр белән бетереп булмас микән тизрәк. Нишләргә дә хәл юк. Шулай бик зур рәхмәт сезгә. Илаһим, киләчәктә дә шулай күрешергә, исәнлектә, шатлыклы хәбәрләр белән сөйләшергә. Амин. Бөтен Казан, бөтен Татарстандагы, Россиядагы бөтен дусларыма, дусларыма, туганнарыма бөтенесенә күп сәлам. Мине шулай зурлап сөйләштергәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Тагын килегез. Инде алдагы сюжетларыбызда җиткергәнчә, без Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев җитәкчелегендәге делегация белән бергә Луганский халык республикасында эш сәфәре белән булдык. Аның барышында Васил Шәйхразиев Алчевский шәһәре башлыгы Альберт Руслан улы Апшев белән очрашты. Шәһәр мэры биредә яшәүче татарларның тырышлыгы, бердәмлеге хакында җылы сүзләрен җиткерде. У нас более 1500 татар Волчевске проживает, успешно функционирует, развивается татарский культурный центр ТАН под руководством уважаемого Петра Саяровича. Мы, в свою очередь, в рамках возложенных функций и полномочий взаимодействуем. Луганский халык республикасында 10 меңләп милләттәшебез гомер итә. 9 мәчет эшли, 6сында имам булып татарлар тора. Алчевский шәһәрендә таң татар мәдәни үзәге дә оештырылган. Аның җитәкчесе Флёр Карачурин. Очень приятно то, что Луганская народная республика создала свой муфтият, и основную роль, конечно, Флёр Афанде сыграл через наш татарский центр. Васил Шәйхразиев шәһәр мэры Альберт Апшевка татарларга мөмкинлекләр тудырган өчен зур рәхмәтен җиткерде. Һәм киләчәктә дә шәһәр җитәкчелеге тарафыннан оешма җитәкчесенә ярдәм булыр дигән ышанычын белдерде. Очрашуда уртак проектларны тормышка ашыру, шул исәптән милли бәйрәмебез Сабан туйларын уздыру хакында да фикер алыштылар. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Алчевский шәһәре, Луганский халык республикасы. Халкыбыз кайда гына яшәмәсен, элек-электән җыр-моңга һәвәс булып, сәнгатьне яратып яшәгән. Ул шатлыклы вакытларында гына түгел, авыр чакларында да моңлы озын җырларын көйләгән, бәйет мөнәҗәтен әйткән. Гасырлар дәвамында буыннан буынга тапшырылган әлеге рухи байлыгыбызны саклау һәм аны яшьләргә җиткерү өчен бүген байтак төбәкләрдә халык иҗаты фестивальләре, конкурслар һәм җыр бәйрәмнәре уза. Ульяновскийның Сембер җыры, Екатеринбургның Урал сандугачы, Мордовияның Туган як тавышлары дип аталган җыр бәйгеләре нәкъ менә шул максатларны күз уңында тотып уздырыла да инде. Шушы көннәрдә генә Чуашстанның Шыгырдан авылында үткән Шыгырдан моңнары төбәкара халык иҗаты конкурсы да дистәләгән моңлы тавышлы үз эшчән сәнгать осталарын бер сәхнәгә җыйды. Аларны Рамис Сафин да тыңлап кайтты. Менә безнең Шыгырданны мал туар асрап, төрле эшмәкәрлек белән генә дип беләләр күбесе. Безнең инде андый гына эш түгел, безнең яшь талантларыбыз бар, шундый матур җырчы,
асыл затларыбыз бар. Менә безнең берсе генә Азат Абитов. Чыннан да шыгырданда икенче тапкыр узучы әлеге конкурс авылда җыр-моңга сәләтле кешеләрнең күп булуын тагын бер кат раслады. Авыл башлыгы Минсур әйтмешли, авылдагы һәр 5 кешенең берсе я җырлый, я гармунда уйный. Монда балаларны кече яшьтән үк сәнгатькә җәлеп итә беләләр. Алар өчен мәдәният йортында һәм мәктәптә һәр төрле түгәрәкләр, ансамбльләр эшләп тора. Шуларның берсе моннан 13 ел элек оешкан Тамчы балалар коллективы. Аны шушы авылдан чыккан танылган җырчы Азат Абитовның әнисе Альбина ханым җитәкли. Бик яратабыз уйнарга татар халык көйләрен, җырларын, үзебез уйныйбыз, үзебез җырлыйбыз, төрле конкурсларда катнашабыз, концертларда катнашабыз. Балаларга киемнәрен мәктәп һәм ата-аналар тиктерсә, уен коралларын район музыка мәктәбе ала. Ә менә Йошкар-Ола шәһәреннән килгән Гәрәй Мәхсүмҗанов исә татар халык уен коралларын үзе ясый. Кулындагы әлеге гөслә дә аның үз ише. Ойда гына булмады, менә быел беренче тапкыр безнең Шыгырдан дусларыбыз янына бүгенге конкурс фестивальгә килдек. Мин бүген фестивальдә кунакларга гөслә тавышын яңгыраттым, и халкыбызның яраткан уен коралы Тальян гармунда. Фестивальдә катнашучылар берничә номинациядә көч сынаша. Нәфис сүз, соло-вокал, татар җырлары, татар халык җырлары, инструменталь ансамбльдә, гармунда, тальянда, баянда уйнаучылар һәм инде шулай ук безнең такмаклар булды. Батыр районының Бикшик авылыннан килгән Дания Сәлахова конкурсның җыр һәм нәфис сүз бәйгесендә чыгыш ясый. Мин үзем җыр башкардым һәм инде үзем язган шигыремне Фәтхи Бурнашка багышланган шигырь инде ул безнең аның үзегез дә беләсездер, истәлекле бер тирәге бар. Бурнаш агачы дип исемләнгән шигыремне укыдым. Шундый уйлар белән тирәгемә таяндым да талдым уйларга. Ишеттем күк шунда. Тирәгемнең уфтанганын içten тынгына. Шыгырдан моңнары узган елны район кысаларында үтсә, быел анда тирә күрше төбәкләрдән дә катнашучылар байтак. Үзебездән бик күп номерлар алып килдек. Җыр номинациясендә, нәфис сүз номинациясендә, ут күршеләребез, дусларыбыз менә шушы фестиваль конкурсны оештыручыларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Мариэл Республикасыннан килгән бик күп конкурслар лауреаты Фәрит Хайруллин җыр белән балачактан ук дус. Стулдан башладым җырларга. Беренче шулай татарча җырлаганны, конечно, мин бик әйбәт белмидем, кабатлы идем сүзләрен. Ниләр әйтиләр вакытында, шул сталь җанында шунда. Аннары уже профессиональный мине Гәрәп Рахман сөйләтте. Шыгырданның Сандугач балалар бакчасы тәрбиячесе Гүзәлия Шырша иҗади бәйгенең нәфис сүз номинациясендә катнашып, үзе язган шигырьне укыды. Мин шигырьне бит балаларга бергә утырып рәнәм. Үзем язганнарны шунда язам да, аларга да укып бирәм. Карагыз әле, тыңлап карагыз әле дип. Әлбәттә, мин бик ишемне яратам. 2 сәгатьтән артык барган иҗади бәйгегә йомгак ясаганда, жюри әгъзалары уртак фикергә килеп, Гран-прины Йошкар-Оладан килгән Гәрәй Мәхсүмҗановка тапшырдылар. Чувашстаннан Рамисафин татарлар. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без һәр вакытта сезнең белән элемтәдә бер генә хат һәм шалтыратуда игътибарсыз калмый. Җибәргән мәгълүматларыгыз һәм видео язмаларыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Хәбәрләшеп яшик. Җир-җирләрегез имин булсын, сау булыгыз.